Biz sizga barıгызга дагы бик зур рахмат дейбиз. Чөнки врачлардан башка, шәфкать туташларыннан башка бүген тормышны күз алдына китереп булмый. Чын күңелдән шушы бәйрәмдә сезне тәбрик итәм. Biz sizga bik зур рахмат дейбиз. Һәммәгезгә, сезгә, сезнең йөзегездә семьяларыгызга исәнлек, саулык телим. Матур итеп эшләргә ясам, авыртмый. Бергәләп Худай биргән тормышны матур итеп бергәләп алып барыйк. Барчасына бик зур рахмат. Бүгенге бәйрәм белән чын күңелдән котлыйм сезне. Şiir verme başlarıma, ak halatlı dostlar sizge rahmetlerin ılısı. Bu dünyada sağlıkına, baylıkның en zorысы. Ak halatlı dostlar sizge rahmetlerin ılısı. Bu dünyada sağlıkına, baylıkның en zorысы. Медицина өлкәсендә калган кеше, анда эшләүче кеше, русча әйтеп әйткәндә, должен быть железным характером, со стальным стержнем. Шул ук вакытта он не должен терять свои человеческие качества, не должен терять свои душевные качества. Без тимер йөрәкледә булырга тиеш. Шул ук вакытта должны улыбаться через слезы и должны спасать людей. Это наша миссия, это наша обязанность. Sağlıkına, baylıkның en zorысы. Изге һөнәр ияләре, яшәгез гел сөелеп, сезнең шифалы куллардан туя алмыйбыз сөенеп. Мең рәхмәт дусларыма, шәфкать туташларына. Эй Ходаем, кайгы бирмә, шир бирмә башларыма. Изге һөнәр ияләре, яшәгез гел сөелеп, сезнең шифалы куллардан туя алмыйбыз сөеп.